Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Тимербулатова Мәсүдә Ибраһим кызы бүген 60 яшьлек юбилеен иң якын кешеләре, үз гаиләсе янәшәсендә каршылый. Әлбәттә, бу көндә иң җылы теләкләр һәм кайнар котлаулар да алар тарафыннан булачак. Беренчеләрдән булып, ихлас яратып тормыш иптәше Ринат, балалары Рафаэль, Илдар, Рәсимә, оныклары Алия, Мәрьям, Мухаммед, Али һәм Ләйсән котларга ашыгалар. Газиз хатыным, рәхмәт сиңа, гомердә дә гаиләңне кимхур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле ир ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп яратам, һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лайык. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим, тигез гомер итиек. Икәү бергә, алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Әни дигәч, без башка тагын нинди әниләр була ала икән дип күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Чөнки син, әнкәй, бар аналарның идеалы. Балаларыңны ярата беләсең, оныкларыңны балаларыңнан да көчлерәк сөя беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син очып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка мин яши дә алмабыз төсле. Ә синең хәйр-фатихаларың безгә хәтта тирән суларга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратабыз, сөеклебез, кадерлебез, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт, әни. Син өчен күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай саулык сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Әти белән тигезлектә, балалар һәм оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй, синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк кулларың. Ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Мәсүдә Ибраһимовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен
өчен ғорурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр